Исенмисез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең максат бүтін дөньяга сибилеп яшаучы милләттәшләребезне берләштерү, аларның яшәешен яктырту. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Миңгол Галиев. Иң түгел, иң образда, кешенең күңеленә, фикеренә, композитор һәм шагыйр иҗат иткән әсәрне кеше күңеленә иң оста иттереп, түгел итеп җиткерә алучы кеше драма артисты дип карыйм. Онда білім алу зур дәреже. Ульяновск өлкәсе Димитровград шәһәренең Абдулла Тукай исемендәге татар мәктәбе хакында сөйләрбез. Монда сез матур итеп яшыйсыз, үзебезнең телебезне, милләтебезне, динебезне, гореф-гадәтләрне онытмыйсыз. Үзегез татарча сөйләшәсез, балаларга, оныкларга андый мөмкинлек бирәсез. Оренбургта мөхәҗирләр моңы дип исемләнгән әдәби музыкаль салон ачылды. Дөнья ямьсез, көн күңелсез. Түн ызын син булмасаң, килми шатлык, гөл буйыклык, мин ятим син булмасаң. Ижаудагы хәбәрчеләребез Алинә Захитова белән очрашты. Сейчас мне самая главная мечта это просто спокойно тренироваться. Җыр сәнгатенә өйрәтүче мөгаллимнәр бик күп. Ә аның кебек үз методикасын булдырган остазлар бармак белән санарлык. Сүз Татарстанның халык артисты, милләтебезнең данлыклы теноры Миңгол Галиев турында. Аның репертуарында композиторларыбыз һәм халкыбыз иҗат иткән 800-дән артык әсәр. Фондларда аның башкаруында 100-дән артык татар җыры, мөнәҗәтләр саклана. Ә шәкертләре бөтен дөнья буйлап сибелеп яши. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Миңгол Галиев. Кеше һәр яклап юмарт диләр. Бу Миңгол аганың бөтен яшәү мәгънәсен чагылдыручы сүзләр. Гомер буе сәнгатькә хезмәт итте. Кеше буларак та, җырчы, остаз буларак та юмарт, киң күңелле шәхес ул. Бүген дә үзенең изге эшен дәвам итә, зур планнар белән янып йөри. Бүгенге минем иң көчле зур хыялым, пока исән вакытта татар халкының бүтән милләтләр арасында лаеклы урынын саклау өчен музыкаль театр булырга тиеш. Чөнки Роман Ралланның әйткән сүзе булган. Тыңлатыгыз миңа җырын, әйтәм ул нинди милләт дигән. Театр училищесының беренче курсына 20 кешедән торган группа җыярга кирәк бюджет мига. Һәм аларның тору урыны булырга тиеш шарт. Миңгол ага вокал өлкәсендә үз методикасын булдырган остаз. Минем методикамның нигезе шушыңа карап, чөнки безнең бит тавыш чыганагы менә шушы тамак төбеннән башлана. Связкалар дип тавыш ярасы ул эштә. Һәм ул аваз гына бирә, шуның белән бара. Һәм шулай итеп күп еллар буенча үземнең ысулымны таптым мин. Һәм ул туры килә Габдулла Тукайның әйткәненә. Бар бит Тукайның бик әһәмиятле. Менә миңа Тукайның теләге, Тукай теләгән җыр сәнгате нигезе минеке. Һәм ул әйтә, бер кичәдә дә шәкерт шул кадәр авызын калын кәгаз калынлыгын ачып шул әйтеп моңлы итеп җырлады ди. Менә болай ярамый дигәнне күрсәтә менә бу. Аны бер художник ясаган, менә болай күрәсеңме? Үзенең җырлау рәвеше белән заманында читил кешеләрендә шок катыра ул. Элекләрне бик еш гастрольләргә чыгып җырлый торган булган. Япониядә чыгыш ясаганда мин җырлыйм. Алар миңа әйтәләр, мә кара, и концерттан соң әйттеләр. Синди музыка бара, уйларында япон музыкантлары иде. Шундый условия шулай иде аның. Мин моннан бер үзем җыр буенча мин барам, музыкантлар анда бара. Катлаулар сәр 17 минут бара торган Рәшит Калимуллинның данлыклы теге музыкаль шундый вокал белән бара торган әсәре ул. Хәзер и шуннан мин концерттан да музыка бара ди, син чыктың басып торасың, авызың җымык и аваз китте нидер матур дип әйтә. Матур китте. Шуннан соң миңа концерт вакытында әле әйттеләр, русчага тәрҗемә итеп. У вас как получается? Вы вроде рот не открываете, звенящий голос летит, дип. Мин җавап бирдем русча. У нашего народа традиция такова.
чтобы передать искренние чувства слушателю, не главное широко открыть рот тебе. Мингал Вагыз Улагалиев 1941 елның 27 августында Татарстан Республикасының Мамадыш районы Иске Кымазан ауылында дүнияға келген. Қазан Дәулет консерваториясының вокал факультетін тәмамлай, талантлы тенор боларақ таныла. Татарның жыр сәнғаты өсішіне зур үлеш кірткен шәхіс. Мингал Галиевның репертуарында 800-ден артық музыкаль әсәр есәпләне. Қазан Дәулет педагогика университетінің музыка факультетінде көп еллар оқыта. Ғымыр бойы түрлі музыкаль конкурсларға жүр яғызас етіп шақыралар ана. Мұнға қората да оның өз сөзі. Қазір білесі ме сіз? Рок-поп музыкалар деп кеттілер бейді әлі. Жертық штандар білен, жертық көлмәкілер білен шығып, дүния көлі. Қазір бүтін сән ғатыны, қазір бүтін халықта тоя башылады маймұллықтан. Яғынлымын керек. Арфей, өзінің кефарызның қыларына қағылып, әкіреңіне барған уақытта, кішілергіне түгіл, жұртқыш хайонлар да, оның мұңын тыңлап, әкіреңіне еріп барғанлар дей. Міне бұрынғы замандардан келген фикір, мұң сәнғатының не қазір тәсірін, не қазір пайдалы екенін көрсетті. Ей оқыр барымыдыр балам, дәхей отаң білен анаң, менімі көк айырылдыңымы сен, айырылдымы туғанлардан. Фондларда Мингал Галиев башқаруында езден ортық татар жыры мінәжетлер соқлана. Милли музыкаль сәнғатта йоқты іс қалдырған Сара Садыкова, Салих Сайдашев, Абдулла Рахимкулов һәм башқа фидақар затларыбызға бағышланған фәнни мәқәлләр, шулай оқ шиғырлар авторы да ол. Шуны айтасым келе, жыр сәнғатының сәлеметлік үшін әһәмиеті деп. Мен студент шақта, теге дими сезон деп алда, көзге пальто белән жүріп, қатты суық тидіріп, бір дүрт күннеп фатерда болған уақытта 40-41 температурадан жатқаш, мені больницаға елтіп салдылар да, мынан температураны ұшып шығардылар. Онан соң мен кел, ауырып жүрдім менде. Донлықлы балалар врачы Мәрвәр Шакуровна Уразаева бар еді. Ол мен бүтін жақтан тексерді де, сен жырлағын жаршисың дейді. Керемәлі урманларға Қатыны Фәния Паблен 10 ел қатылар олышып қауышалар. Әлі көптен түгіл өзлерінің олтын тұйларын бейділеп өткенлер. 77 ешіне жетіп келе. Міне күн сайын дебейтемінде әлі компьютер түмінде нәрседір ғоздан, нәрседір қорай, шығып егіре білгілі ғымыры болып, ғымыры болып шуша ойлаған ойларына ереше алса бігі ақшы болар. Ол өзі ішін тұрышмай бет. Ол бет біздің тұғытарына соқлау, яқлау үшін тұрыша бет ол. Лесін Вайфына, Татарлар, Қазан. Бұ татар мәктебінде ұқырға тілеушілер сабыйларыны қазір конкурс негізінде қабыл етелер. Оны темамлаушылар ел сайын 100% Қазан, Мәскеу, Самара һәм Ульяновск шәһәрләріндегі юғары оқу йортларына ұқырға кірәләр. Сөзібіз Ульяновск өлкәсе Димитровград шәһәрінің Ғабдулла Туқай есіміндегі татар мәктебі хақында бара. Бұйылғы сыңғы қыңғырау бейрәмі күннәрінде бірді Татарстан Республикасы премьер-министр орынбасары бүтін дүния татар конгресінің милли шура рейсі Уасил Шайхразиев оқушылар, оқытушылар һәм ата-аналар білен ұшырашты. Қазан қунағы бұш қол білен келмеген. Ол Татарстан хүкіметі есімінен мәктепке яңа компьютер класы бүлі кетті. Теміні өз хабаршыбыз Рамис Сафин дәвам итә. Татарстанның премьер-министр орынбасары, бүтіндіне Татар Конгресінің милли шура рейсі Васил Шайхразиевнің саңғы 6 ой ішіндегіне де Ульян сілкесіне 4-ші үш сәфәрі. Оның сынбір түбегіне тәуге қат келуі ұзған ел азағында үлкі автономиясының 20 еллағында болса, оннан сыңғысында ол Ульянскеда, Идел бойы федераль округындағы татар милли автономия жетекшілерінің семинар кеңешмесін ұздырды. Әз сыңғысында ісі Васил Шайхразиев Ульян сілкес халықларының сыйзында қатнашуға шақырылу еді. Міне бүгін ол Димитровград шәһәрінің Ғабдулла Туқай
исемендәге мәктәптә. Бирдә шулай гадәткә кергән, монда килүче рәсми һәм мөхтәрәм кунаклар мәктәп белән танышуны аның ишек алдындагы бөек шагыйр һәйкәленә чәчәкләр салудан башлый. Казан кунагының эш графигы бик кыса булса да, ул программада билгеләнгән бер генә чаранда читләтеп узмады. Васил Шейхразиевның сембер татарларының ғырулығы болған әлгі данлықлы мәктепте тәуге тапқырғына болуы. Кунақ астыра көп көрә дегендей, ол бірінші тәсірлерін ұқтушылар һәм атаналар бүлінде ортақлашты. Мұнда сіз матур етіп яшейсіз, өзіміздің тілімізді, милләтімізді, дінімізді, ғұрып-ғадәтлерді ұнатмайсыз. Өзіңіз татарша сөйлесеңіз, балаларға, анықларға андай мүмкіндік бересіз. Шол уақытта мұнда шәһәр ягыннан, хакимияттан һәм облыс ягыннан біздің жетекшілер һәр уақытта аңлайлар. Һәм аңлап кына калмыйлар, бергә безгә ярдәмче булып торалар. Казан кунагы бөек шагыйр исемен йөртүче мәктәпнең музее белән дә танышты. Мондагы экспонатлар арасында татар тарихы, аның әдәбиятына һәм мәдәниятына кагылышлы байтак кызыклы экспонатлар куелган. Аларны балалар әтиәниләр белән бергәләп җыйган һәм әлеге эш әле бүген дә дәвам итә. Ә халкыбыз тарихы, аның язмышы һәм татар теленең бүгенге хәле турында сүз өлкәнең мәгариф министры урынбасары һәм Димитровград шәһәре җитәкчелеге белән булган очрашуда да барды. Мы коренное население России, татары второй по численности народ. Но в то же время для того, чтобы защитить наш язык, нашу культуру, нашу веру, наши татары в городах, в районах, в субъектах объединяются в автономии и ставят те вопросы, которые нужны для сохранения татарской национальности перед властью районов, городов, субъектов, перед руководством страны. Многие вещи нам удаются, но в то же время есть вопросы общенациональные. Мы, живя в единой России, прекрасно все понимаем, что самая главная сила России – это межнациональный мир. Алда әйтеп узганымча, шәһәрнең әлеге мәктәп эшчәнлеге һәм уку процессын оештыру, сыйфатлы белем бирү белән дә шәһәрдә генә түгел, ә өлкә күләмендә дә күпләргә үрнәк. Ул бүген өлкәдә татар телен укыту буенча база мәктәбе булып тора. Ә киләчәктә аңа яңа бурычлар да куела. С 1 сентября 22-я школа станет такой инновационной площадкой и будет в статусе научно-методического центра по изучению культуры татарского народа. Нам такой центр крайне необходим, потому что у нас в 159 общеобразовательных организациях более 5000 детей татарской национальности изучают язык, историю, культуру татарского народа. Нәкъ татардагыча, Васил Шәйхразиев бүгенге очрашуга буш кул белән килмәгән. Ул мәктәп укучыларына бүләк итеп, компьютер классы бүләк итте. Ә алар мондый бүләккә чын мәгънәсендә лаек. Әлге мәктәпне тәмамлап чыгучылар һәр елны 100% Казан, Мәскәү, Самара һәм Ульян шәһәрләрендәге югары уку йортларына укырга керәләр. Белем сыйфаты буенча үзгәрешләр артты. Билгеле белем сыйфатыбыз менә уку елының ахырына якынлашып киләбез. Һәм инде укучыларыбыз имтиханнарга бик нык әзерләнәләр, барысы да уңышлы булачак дип ышанабыз. Безнең инде шул 2 беренче классыбыз ачылганда алар да уңышлы гына тәмамладылар. Бөек татар шагыйре исемен йөртүче әлеге мәктәпнең матди техник базасын ныгыту буенча шәһәр һәм өлкә җитәкчелеге дә зур тырышлык куя. Беренчедән безнең шәһәр, үзенең шәһәр городская дума үзенең исенә алды. Бу безнең 22-нче мәктәпнең крышасына аштырга түбәсен областной администрациянең Сергей Иванович Морозов обещатып китте. Мәктәпнең бөтен тәрәзәләрен, ишекләрен аштырабыз. Киләсе елда безнең бу ремонтларны без дальше продолжать итәбез. Узган атнада бүтән совещание администрация областьтан килгәнде, Морозовның советнигы Сергей Иванович Морозов советник Кирсанов килгәнде, шунда сүз барды. Зурайтарга столовыны, развивалкаларны, кухняны и спортзал турында сөйләшәбез. Йомаклап әйткәндә, балаларга бүген бүләкләр күп тапшырылды. Федераль татар милли мәдәни автономиясе һәм Татарстан мәгариф министрлыгыннан аларга бүген бик күп китаплар, дәреслекләр һәм башлангыч сыйныфлар өчен кызыклы булган әбием әкиятләре дигән өстәл уеннары да җибәрелгән. Ә аларны кулланып эшләү нәтиҗәләрен киләчәк күрсәтер. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Безнең халык үстәленә шул кадәр битараф, әллә эркүдә бардыр инде. Үз телендә уку торган мөмкинлек юк икән, әлбәттә халыкның киләчәге ул бүтән халыклар өчен дә, бүтән халык өчен дә бу очракта инде эреп юкка чыгачак. Еламаган балага еми бирмейләр бит. Безнең система шундый. Без инде еларга теләнергә мәҗбүр.
барыбер үзебезнең сүзне әйтергә кирәк, чөнки без инде күрчеккә килеп терәлдек, арты толып көн, безнең чигенергә, бүтән чигенергә безнең мөмкинлегебез юк. Чөнки мәктәпләр бүтә икән, татар теле укыту гамәлдән чыга икән, димәк, якын киләчәктә безнең өметебез Өметебез генә түгел, гомумән безнең яшәешебез куркыныч астында. Һәр кеше яшәеш өчен тырыша, яшәү өчен. Үләсе килмей бит инде беркемнең дә. Авыруларын җиңәргә тырыша, хастаханәгә бара. Ул халык та шулай. Халык та бер организм булса, ул шулай ук яшәргә тели һәм теләргә тиеш һәркәлдә. Менә бу яңа закон проектына каршы чыгу, әлбәттә, һәр иманы булган татарның бурычы дип уйлыйм. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Оренбургта мөхаҗирләр моңы дип исемләнгән әдәби музыкаль салон ачылды. Дөнья ямьсез, көн күңелсез, төн озын, син булмасаң. Килми шатлык, гөл буйыклык, мин ятим, син булмасаң. Ижаудагы хәбәрчеләребез Алинә Захитова белән очрашты. Сейчас у меня самая главная мечта – это просто спокойно тренироваться. Оренбургның Хөсәйен Ямашев исемендәге китапханәсендә мөхәҗир шагыйрьләр иҗатына багышланган «Мөхәҗирләр моңы» дип исемләнгән әдәби музыкаль салон ачылды. Чит илләрдә яшәгән милләттәшләребез иҗаты рухи мирасыбызның бер өлеше. Кичәдә аларның шигырьләре, җырлары яңгырады. Ерак чит илләр ят халыклар арасында яшәүгә карамастан, алар анда да югалып калмаганнар, үз тел моңнарын онытмаган, гореф-гадәтләрен югалтмаучылар хакында Фирүзә Абсаләмова. Дөнья ямьсез, көн күңелсез, төн озын, син булмасаң. Килми шатлык, гөл буйыклык, мин ятим, син булмасаң. Атмый гөлләр, сайрамый кыш, акмый су, син булмасаң. Шауламый күңелем, тына, юк дәрт, әгәр син булмасаң. Бер тыман күз теккән урным, күрми күз, син булмасаң. Юк, керә алмам, бирсә җәннәтне Ходаем. Син булмасаң. Чит илләрдә иҗат ителгән әдәби әсәрләрне үзара берләштергән бер тема бар. Ул туган илне сагыну. Бу хис туган үскән илдән китеп, чит илдә яшәп калганнарга гына түгел, шунда туып үскән яшьрәк буын вәкилләренә дә хас. Минхаҗ Исмагыйли, Сания Кадри турында, Сәлибез Закир Кадри аның ире тарихчы журналист. Аннан соң шул Садрилар турында Гәүгәр туганай дигән Менә шул Хәсән Хәмидулла, әле монда әйтелмәгән Садри Махсудилар, Гаяз Исхакилар. Без аларның исемнәрен бүгенгә алмадык. Ә алар инде безнең әдәбиятның, безнең мәдәниятның иң бөек кешеләре. Бу әдәби музыкаль салонның беренче утырышы. Кичәгә килүчеләр узган гасыр башында яшәгән мөхәҗир шагыйрьләр иҗаты белән танышып кына калмый, ә аларның әсәрләрен рус теленә тәрҗемә дә итә. Люция Махмутова шундый яшь шагыйрьләрнең берсе, Илкә язучылар союзы агызасы. Ул Оренбург җирлеге белән бәйле булган Сания Гыфат иҗатын сайлый. Близкий родственник поэтессы Сании Гыфат живет в Бугурусланском районе у нас. Это Валентина Михайловна Кадырова. Вот, через его супруга Закира Кадыри. Вот, Закир Кадыри, он даже преподавал у нас в медресе Хусаине. Бу исем яңгырашы белән үк үзенчәлекле. Чын исеме Сония Хабирҗан кызы Кадырова. Татар шагыйресе, прозаик, драматург, мөгаллим. Татар эмиграциясының Төркиядәге күренекле вәкиле. Перевела несколько стихотворений уже. Мы думаем, если получится, издать книгу. «О, дивный запах, да, тебя я узнаю, страны моей приятный запах и манящий, поднявшийся с уральских гор земли родной, особый запах, только ей принадлежащий, в нем чувства все мои, вся я, всей глубиной». Чит илләрдәге татар әдәбияты һәм матбугаты рухи мирасыбызның халяль бер өлеше. Кичә Оренбургның Ростроповичлар исемендәге сәнгать институтының студентлары башкаруында җырлар белән үрелеп барды. Чираттагы әдәби музыкаль салон замандашларыбызга багышланыр дип планлаштыралар. Оренбургтан Фирүзә Абсаләмова, татарлар.
Ижаулылар Алина Захитованы сәлемләде. Фигуралы шоу бойынша Олимпия һәм Европа чемпионы бер генә көнгә туған шәһәренә кайтты. Алина 4 яшында тимер аяққа баса, 7 яшыннан җитди шөгыльләнә башлый. Танылған милләттәшебезгә 18 майда 16 яш тулды. Япония делегациясы Алинәгә Акита Ино тыкымлы көшек бүләк итте. Алина аны да тимер аяққа бастырам дип шаярта. Ижауда ул яш спортчылар белән аралашырга вакыт тапты. Барысы хакында да җирле хәбәрчеләребез видео язмасында. Аэропорт залында алма төшәрлектә урыны юк. Аеруча балалар күп. Уларында нинди генә плакатлары юк. Барысын да үзләре уйлап тапканнар, үзләре ясаганнар. Арада күбесе фигуралы шоу белән шөгыльләнә. Хыяллары Алина кебек уңышка ирешү. Таблодан күзләрен алмыйлар. Мәскәү ижау ишкышы утыру белән дулкынлану тагын да арта. Җанатарлары белән бергә Алинаны беренче тренерда көтә. Главное, конечно, это гордость. Гордость за то, что мы тоже какой-то вклад внесли в этот огромный успех нашей страны и нашей девочки. Көньяк Кореяда узган Олимпиадада тантаналы җиңүеннән соң Алина туган шәһәренә беренче кайтуы. Гәрчә 3 ай узсада. Хәзер ул яңа программа өстендә эшли. Аның нинди буласын ашып салмый. Җанатарларын бу юлы да гаҗәпләндерергә, сокландырырга исәбе. Сейчас у меня самая главная мечта это просто спокойно тренироваться. Сейчас, когда я приеду в Новогорск и спокойно поставить программу и чтобы зрители, которые на меня смотрят, они прям прочувствовали мою программу, потому что программа очень интересная. Сыраулар бер-бер артлы ява, арада төрлесе бар. Алина аларга тыны җавап бирә, йөзендә тыйнак елмаю. Татарлар синең белән горурлана дигәнгә дә оялыбрак җавап кайтара. Спасибо большое. Бары бер көнгә кайтса да, Алина кичкенә җанатарларына боз өстендә кабатланмас минутлар бүләк итте. Мастер-класс уздырды. Мөгаен үзе дә бер минутка булса да, алар кебек чагын исенә төшергәндер. Спорт яратуы хоккейче, соңрак Истәл командасы тренеры булган әтисе Илназ Захитовтанды. 4 яшында тимер аякларга баса. Әле мәктәпкә кергәнче җитди шөгыльләнә башлый. Ижауда боз сарайлары белән кыенлык булганлыктан әгерҗегә йөреп шөгыльләнә. Әмма Алинаның тәүге уңышларында ижау тренерлары өлеше зур, һәм үзенең тырышлыгы үҗәтлеге дә. Кечкенә спортчыларга да тырышырга, тренерларының сүзенә һәрчә колак салырга киңәш итә. Сеңеле Сабина да апасы үрнәгендә фигуралы шоуга тартылган. Ул да апасы кебек чемпион булу турында хыяллана. Аның белән дә Алинаның беренче тренеры Наталья Антипина шөгыльләнә. Надо очень трудиться, заниматься. Я занимаюсь практически так же, как она меня учила. Сабина апасын бик сагына. Бу юлы аның белән Мәскәүгә ишуына сөенә. Япония делегациясе бүләк иткән токымлы эт баласында күрәчәк. Ә Алинаны рус теле, математика һәм биологиядан имтиханнар көтә. 4 июньнән танылган якташыбыз яңа программа өстендә эшли башлаячак. Туган шәһәрендә булу, кечкенә спортчылар белән аралашудан, махсус аның өчен әзерләгән чыгышларын караудан Алина дәрт тә, көч тә алуы турында әйтә. Я ожидала этого, потому что я знаю, как тут встречают, как тепло все тут проходит. И для меня было это, конечно, сюрприз, что настолько, но я знала, что тепло будет. Талантлы кыз үстерсәләр дә, Алинаның әтиәнисе журналистлар белән аралашудан ерак торырга тырышалар. Милләтебезгә хас тыйнаклык күрәсең. Удмуртиядән Назир Ныгманов, Татарлар тапшыруы. Безнең халык гомер-гомергә күркәм эшләре, изге гамәлләре белән дан казанган. Шушы юлдан тайпылмыйча, алга таба да яңа үрләр яулап, изге гамәлләр кылып яшәргә насыйп булсын. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин яшәгез.